Исәміз Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты. Студияда мин Румил Карамиев, игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. Республикада урак өсте Тукай районында урып җыю эшләре ничек бара? Игенчеләр белән Гүзәл Шихапова очрашты. Жауаплы хезмәткәр куракларны тоткарлаганда транспорт һәлакәтенә очрый. Закон бозучы тоткарламаган. ЮХИДИ хезмәткәрләре әлеге очракның шаһитларын мөрәҗәгать итүләрен сорый. Студентлар тормышында революция Чолыда яшьләр өчен бөтен Россия сменасы үтте. Милешке поселогына 50 ел бәйрәм уңаеннан биредә яшәүчеләр бер мәйданга җыелды. Урында Айгөл Юнусова да булып кайтты. Җәй буена дәвам иткән тотырсыз һава торышы республикада икмәк бәяләре үсүгә китермәскә тиеш ди Тукай районы авыл хуҗалыгы белгечләре. Районда узган атнада көздән чәчеп калдырган уңышны җыярга керештеләр. Беренче нәтиҗәләр сөендерә, уңыш мул, сыйфаты ягыннан да сынатмый. Әлегә Тукай районында җитештерелгән бодай һәм арыш республика буенча иң яхшысы. Алмаз хуҗалыгында комбайннар бүген соңгы көн эшли, биредә урып җыюга узган атнада керешкәннәр. Уңыш мул дип сөенә комбайнчылар, уртача 1 гектардан 29 центнер икмәк җыялар. Башаклар әйбәт быел былтырга караганда. Һава шартлары торганда инде әйбәт кенә, башында срогында алырга булыр дип ышанып калабыз инде. 45 еллык эш тәҗрибәсе булган алдынгы механизатор Әсхәт Мифтахов тизрәк саламны эскертләргә куярга кирәк ди. Ул көненә 150-шәр тюк ясый. Июль аенда яңгырлар еш яуса да саламга зыян килмәгән ди Әсхәт Мифтахов. Саламның сыйфаты әйбәт быел. Калын, шулхал әйбәт, икмәк әйбәт быел. Вакытында булган. Хәзер дә әйбәт кенә менә кояш чыга, чыкты. Яңгыр вакытында бит алып та булмый аны. Ишерәү. Алмаз хуҗалыгында кырларның 25%-ын көздән үк чәчеп калдыралар. Үҗем бодайы һәм арышның башаклары тук, клейковинасы да яхшы булырга тиеш ди хуҗалык җитәкчесе. Быел республиканың күп кенә районнарында июнь аенда коры көннәр булды. Шул сәбәпле Татарстан игенчеләре көн сайын миллионлаган сумлык икмәк югалтты. Дөрес, Тукай районында ара-тирә яңгырлар яуып җирне дымга туендырып торды. Яздан чәчелгән уңыш турында фикер йөртергә иртәрәк әле ди белгечләр. Һава торышының булай шаяртуы икмәкнең бәясенә йогынты ясамаска тиеш ди. Басулардан икмәгенә җыеп бетерелмәйчә, җыеп алмайча, беркем дә бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Моның иң әйбәте иң соңыннан куела. Сивиләрне кискене саныйлар. Кыйммәтрәк итсәң, аның икмәге дә кыйммәт була. Әбиләр бит мискеннәрнең кайберләре ипине туйганчы ашый да алмыйлар. Нигә алай? Мин кыймматландыру ягында түгел. Тукай районы икмәк сугу буенча республикада алдынгылар рәтендә, шулай да четерекле һава шартларына бәйле рәвештә районның кайбер хуҗалыклары урып җыюга бүген генә тотынды. Республикада исә ашлыкны урып җыю вакытында тамырда килеш киптерү усулын куллана башладылар. Игенчеләр чәчелгән җирне махсус препаратлар белән эшкәртәләр. Шуның аркасында чәчүлекләр тизрәк кибә һәм суктыру өчен яраклы була. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Хәзерге вакытта шәһәрдә 12 меңгә якын кеше онкология диспансерында исәптә тора. Бу Чаллының һәр йортында 2 кеше яман шиш белән авырый дигән сүз. Әлеге саннар шәһәр хакимиятендә оештырылган матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Анда республика диспансерының баш табибы Рөстәм Хәсәнов та катнашты. Чаллы яман шиш авыру белән темплары буенча Татарстан һәм Россиядә беренче урында. Шәһәрдә республика диспансерының филиалы бар. Өстәвенә барлык шифаханәләрдә дә беренче яман шиш кабинетлары эшли. Әмма яман шиш ачыклану белән үк пациент Казанга җибәрелә. Шуңа күрә Чаллыда республиканың клиник онкология диспансерының махсус бүлекчәсе булдыру күздә тотыла. Анда диагностика, нур һәм химия терапиясе үткәрергә мөмкин булачак. Операциялар ясауда каралган. Разрозненными силами Рак белән көрәшү комплекслы булырга тиеш. Беренчедән, барлык медицина көчләрен бер урынга җыярга. Икенчедән, бөтенләй башка яңартылган техник база булдырырга кирәк. Ракны дәвалау бик кыйммәт, халык белән дә эш алып бару. Яман шишне беренче стадиядә ачыклау программаларын булдыру зарур. Узган тәүлектә балалар катнашында 3 юл транспорт һәлакәте теркәлде. Аларның икесе комплекс эчендә була. Тагын берсе Тынычлык һәм халыклар дуслыгы проспекты киселешендә теркәлде. Зыян күргән балаларның берсе ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсенә озатылды. Произошло 3 дорожно-транспортных происшествий с участием несовершеннолетних детей. Ике очракта балалар велосипедта йөргән. Бер очракта бала әнисе белән җәяүлеләр юлы аша чыккан. Балаларга җитди зыян салынмады. ЮХИДИ автомобиль йөртүчеләргә сак булырга киңәш итә, аеруча җәяүле балаларга карата.
Шәһәрдәшебез эштә фидакарлык күрсәтеп бәләгә тараган 33 яшьлек Гүзәл Муллаянова кибеттән товар урларга теләүчеләрне тоткарлаган вакытта транспорт һәлакәтенә очрый. Бу хәл 65-нче микрорайонда Сәүдә үзәге янында була. Хәзер кибет хезмәткәрләренең үзенә ярдәм кирәк. Тулырак безнең алдагы сюжетта. Гүзәл яңа шәһәрдә урнашкан Эссон сәүдә үзәгендә өлкән администратор булып эшли. 26 июль көнне ул сатып алучыларның берсе товарны акча түләмичә генә алып киткән дип шикләнә. Шуңа күрә ул чекны тикшерер өчен сатып алучыларның машинасы янына юнәлә. Женщина начала вытаскивать товар в сумке. Мин аны туктатырга теләдем. Ул продуктларны машинага урнаштыруын дәвам итте. Мине этә башлады. Мин алдагы утыргычка тотынып өлгергән идем. Ул машина йөртүчегә кузгалырга кушты. Әгәр кулымны ычкындырган булсам, ике аягымда тәгәрмәч астында калыр иде. Шофер Гүзәлне берничә метр сөйрәп бары тик борылышта гына хатын-кыз асфальтка егыла. Тиз арада ашыгыч ярдәм бригадасын чакырталар. Хәзер Гүзәл Муллаянова таяк белән йөрергә мәҗбүр. Не установлен водитель, предположительно. ВАЗ машинасын йөртүче 82 елгы хатын-кызга зыян сала һәм җинаять урыныннан кача. Әлеге вакыйганың шаһитлары булса 37-95-24 номеры буенча шалтыратуларын сорыйбыз. ЮХИДИ идарәсенең кизү бүлегенә дә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Машина йөртүчене тоткарлагач, эшне судка җибәрәчәкләр. Ул кеше сәламәтлегенә зыян салган өчен җавап тотачак. Ә менә сәүдә үзәгеннән чыннан да товар урланганмы, бу әлегә исбат ителмәгән. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Шалытова, Яңалыклар. Территориаль сайлау комиссиялары шәһәр советына депутатлыкка кандидатларны теркәүне дәвам итә. Исегезгә төшерәм, 13 сентябрьдә Татарстан Республикасы президентын һәм 3-нче чакырылыш шәһәр советы депутатларын сайлаячакбыз. Бүген Автозавод районы буенча беренче кандидатларның исемлекләре билгеле булды. 21 кеше кандидат булып теркәлү теләген белдергән иде. Бүген аларның 6-сы комиссиягә документларын тапшырды. Аларга тоныклыклар тапшырдылар. 27 июль көнне үзебезнең территориаль комиссиясының беренче утырышын үткәрдек. Һәм анда 6 агзаны бердәм Россия партиясеннән 6 кешене кандидат итеп расладык. Алда безнең реклама чыгарылышы дәвам итә, бездән аерылмагыз. Студентлар тормышында революция чолыда яшьләр өчен бөтен Россия сменасы үтте. Милешке поселогына 50 ел бәйрәм уңаеннан биредә яшәүчеләр бер мәйданга җыелды. Урында Ойгөл Юнусова булып кайтты. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. В торговой сети Селдом дерзкая летняя распродажа мебели и товаров для дома. Только до 3 августа по дерзкие низкие цены. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Отличный подарок к 85-летию ВДВ. Уникальная памятная монета и юбилейный нагрудный знак. Звоните 363-212. Һәр укытучы үзе укыткан укучыларның уңышларына сөенә. Алар турында горурланып сөйли. Сез дә үсеп килүче буынны укыту һәм тәрбияләү өчен заманча шартлар булдыруга ярдәм күрсәтә һәм меценат буларак үзегез турында яхшы хатирәләр калдыра аласыз. Үткәнен белгәннең киләчәге бар. Үз мәктәбеңә ярдәм ит. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Шалытова каналын карыйсыз, біз дәвам итәбез.
КФУ Ярчалы институтының Дубравушка спорт һәм сәлемәтләндерү комплексына актив студентлар җыелды. Орада Самара, Ижау, Чебоксар, Глазов шәһәрләреннән килгән яшьләр дә бар. Бу бөтен Россия сменасы студентлар тормышында революция дип атала. 10 көнлек программада тренинглар, спорт һәм мәдәни чаралар, осталык дәресләре. Бүгін яшьләр белән очрашу өчен лагерьга Чаллы җитәкчесе Наил Мәгдиев килде. Бу хакта тулырак безнең хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Когда мы проводим массовые мероприятия, очень удобно, всех снимать. У нас таких фотографий здесь очень много. Менә бу аппарат квадрокоптер дип атала. Студентлар аны төрле чыгышлар вакытында теләп куллана. Җайланма турында Наил Мәгдиев када сөйләделәр. Башкарма комитет җитәкчесе бүген студентлар тормышында революция дип аталган бөтен Россия сменасына килгән яшьләр белән очрашты. Бирдә 13 югары уку йортыннан студентлар ял итә, тәҗрибә туплый. Название революции не случайно, потому что... Сменаның революция дип аталуы очраклы түгел. Безнең сменага бөтен Россиядән яшьләр килә. Алар биредә белемнәрен баета, тәҗрибә уртаклаша, вузлардагы студентлар тормышын ничек тагы да кызыклырак итү турында фикерләшә. Смена дәвамында чыннан да алар уку йортларында революция ясарлык тәҗрибә алачак. Яшьләр шәһәр җитәкчесенә үз мавыгыларын күрсәтте. Кунаклар исә үз чиратында аларга теләкләрен ирештерде. Аннары очрашу әңгәмә төсен алды. Как вы считаете, какими навыками должен обладать студент для активного участия в молодежной политике нашего города и республики? Нормальным должен быть, адекватным молодым человеком, который отличает хорошее от плохого. Чит шәһәр һәм төбәкләрдән килүче студентларны Чаллы һәм Татарстандагы тормыш кызыксындырды. Башкарма комитет җитәкчесе яшьләр өчен Алабуга махсус икътисади зонасына, заводларга экскурсия оештырырга тәкъдим итте. Республикадагы үсеш стратегиясе турында сөйләде. Аның сүзләренә караганда, төп байлык кешеләр. Это подчеркивает и Рустам Нургалевич Минниханов. Моны республика җитәкчесе Рустам Минниханов һәрвакыт ассызыклый. Ул Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевның укучысы. Бу команда иртәге көнне ничек итеп кичә һәм бүгенгедән яхшырак итү турында уйлый. Кеше капиталын файдаланып, эре проектларны тормышка ашыра. Смена 10 көн дәвам итәчәк. Бу вакыт эчендә студентлар шәһәр һәм республика тормышы белән танышырга да, яңа дуслар табарга да өлгерәчәк. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Рябинушка Миляшке поселогына 50 ел 1965 елда Николай Комиссар Бужжы җирлеккә гаиләсе белән күчеп килә. Алар кечкенә генә вагонда яши башлай. Бер елдан биредә беренче йорт салына. Аны Иван Павлов җиткерә. Еллар уза бара, поселокта йортлар тагын да арта. 70нче елларда бирегә күпләп шәхси хуҗалыкларын күп катлы таш йортларга алыштырасы килмичә, ГЭС бистәсеннән күченеп киләләр. Шуңа күрә халык телендә шәһәрдән читләшкән Миләшкәйне Дикий кыргый поселок дип атыйлар. Юбилей уңаеннан поселокта зур бәйрәм оештырылды. Анда безнең хәбәрчебез дә катнашты. Миңнебану апа бу тантананы күптәннән көткән, бирегә күршесе белән килгән. Миләшкәйдә аның йорты иң беренчеләрдән булып салынган. Поселокка күченеп килгән көнне бүген дә хәтерли. 70 елына үйіне жеткердік, 71 елынан 4 июні күнне мында көшіп келдік. Біз де бұл ГЭС-ны түзерге, КАМАЗ-ны түзерге ярдәм еттік. 3 смена эшләйдерек. Мин лесосекта эшләдем. Миләшкәйдә яшәүчеләрнең күбесе ГЭС бистәсеннән күченгән. 70нче елларда Чаллы халкын аерым илләрдән күп катлы йортларга күчерә башлыйлар. Күченергә теләмәүчеләргә поселоктан җир бирелә. Кайберләре хәтта шәхси йортларын тракторлар белән тарттырып Миләшкәйгә күчерә. 70 елдан үйіне көшірдік мұнда зәпке. План алып, үйіне көшірдік истағы үйіне. 70 елні. Бар электросетті 15 жыл ішледім. РСШУ-да начальникларының фуражкаларын, киімлерін алып тұрдым. Гардеробта ішледім. Әйеме коммунистский тұруда деген ызнашу қалдым екені. Мына Илгизер абай яшый, Автақ абай марка урамында мында яшый. Сварщик болып ішледі, мен главный механик болғанда 25 жыл молокозаводта Автақ абай. Ол мында организатор, көп жыллар Сабантуйларда жүрей, ұйыштыра. Әтен емлерім көшіп келділер енді стройкаға. Шаллыда стройка башланғаштын. И олар енді ауыл жерінде яшеген семья болғаштын. Өзлері үй салабыз деп, мұнда келіп үй салдылар план алып. Әйбәт халық яшей кәмді. Хезмәт ярататырам. Алар шәһәрді түзегәннәр, КАМАЗны, КАМГЭСны.
Милешке поселогында яшәү өчен бар уңайлыклар да турылган. Шәһәр кибетләре дәүләт учреждениеләре дә янәшәсендә. Әмма биредә төпләнгән халыкны аеруча үз хуҗалыклары белән яшәү куандыра. Алар бакча эшләре, мал үстерү белән мәшгуль. Башта асырадык, сыерда асырадык, сарыклар да даже булды. Хәзер уже авырайды, көтүлекләр юк бит инде. Андый зур малларны бетерде. Кушкыртлар белән генә хәзер. Менә быел яңа төрләрне алдык әле. Мулар дип атала, индагус. Вот нәрсә булыр, менә үстереп карыйбыз. Милешкәдә Бөек Ватан сугышында катнашкан 2 кеше һәм 60-ка якын тыл ветераны яши. Алар арасында 101 яшьлек Мөкәррәмә Батуллина да бар. Ул язучы Рабит Батулланың әнисе. Бәйрәмдә шулай ук 60-65 ел бергә яшәүче гаиләләрне дә кутладылар. Күкрәкләрдән кошылар ұша бер вакыт кына. Айгөл Янысова, Илнар Харисов, Шол ТВ, яңалыклар. Шәһәрдәшебез тыл хезмәтчәне Мария Ушаковага 90 яшь тулды. 10-нчы дистәсен ваклап килсә дә, өлкән шәһәрдәшебез теленне йотарлык эшпишмаклар пешерә. Үй эшләрендә башкара. Ул тумышы белән Тукай районының Җәйлә авылыннан. Бөек Ватан сугышында колхозда хезмәт куйган. Сугыштан соң гаиләсе белән Чоллага килә. Туку фабрикасында 3 смена эшли. Тырыш хезмәте өчен күп санлы медальләр белән бүләкләнгән. Бүгеннең аның фатирында кунаклар өзелмәде, юбилер көн дәвамында котлаулар кабул итте. Мария Федоровна да кунакта бүген шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе дә булды. Табын артында юбилер башыннан үткәннәре истәлекләре белән уртаклашты. Внимание, очень важно. Өлкән кешеләргә игътибар бик кирәк. Туганнарныкы, оныкларныкы, балаларныкы, ә шәһәр җитәкчесенең игътибары булу тагын да яхшы әлбәттә. Мария Ушакованың улы 3 оныгы һәм 9 оныкчыгы бар. Гаилә зур табын артына җыелырга ярата. Иң тәмле ризык әбекәйләре пешергән эшпишмаклар. Туганнары өчен дә ул иң якын кеше. Мария апаның әнисенең кросный кызы була. Мин бәләкәй вакыттан бирле базарга килгән сайын аларга кирип кунадырып. Алар шундый доброжелательный кешеләр инде, бик һәр вакытта куып чыгармадылар, тәрбияләделәр, ашаттылар, эшерттеләр. Без всегда бергә уралдык. Юбилее белән котлап Мария Федоровнага телевизор һәм күчтәнечләр бүләк иттеләр. Фәрида Собержанова, Ксения Антонова, Илнар Харисов, Шол ТВ, яңалыклар. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә әлбәттә карый аласыз. Шулай көн дәвамында унда 12-дә, 14-дә һәм 16 сәгатьләрдә Бары Шол ТВ ТВ-центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм гадәттәгечә көн дәвамында җитәрлек яхшы кайф бүләк итә. Һәм шулай инде сез tvchilny.ru сайтына кирип, Шол ТВ каналы өчен үз тавышыгызны бирергә дә онытмагыз. Бүгенге көн менә шундый яңалыклар алып килде. Мин Румил Карамиев сезнең белән саулашам, иртәгә нәкъ шушы вакытта һәм шушы урында без сезнең белән һичшиксез күрешербез. Үзегезне саклагыз.